Sağınıp kildim hine, selamların alıp uraldım. Balasaktan tukayşıgını menen, şehri kazan, yanıga nur aldım. Ey mıglı kazan, hem yırlı kazan, alttanlı kazan, hem nurlu haman. Ushbu kazan, mağrur tatar yurtı, taşlarına tarih uyulgan, suyinlikkan kiri qaytır küflü, Xanbikəgə heykel koyulha. Hey kutlu kazan, hey mutlu kazan, taş tenli kazan, hey yemli kazan haman. Havul kazan, kurişer bilali, yazmışlardan uzmuş tabılha, Ural menen İdil arahına dusuk birleri alınha. Hey danlı kazan, ve şanlı kazan, ah kınlı kazan, kumullu haman, мәңгілік қазан. Рахмат. Сөйләмә башкорт кызлары егетләрнең һөйләп беткән сабырын әйтеп көтеп алдык. Хәерле кич, газиз милләттәшләрем минем. Хәерле кич, газиз, янгәй газиз, якын безнең кардәш, тугандаш татар халкы. Мин Өфе каласы кала округы хакимиятендә гуманитар бүлекте җитәкләймен. Шагыйрә. Һезгә күп милләтле Өфе каласының барча халкынан бик күп сәламнар алып килдем. Бuna бүгенге көндә Казан каласында башкорт оешмасы булдыру ул шул тиклем зур вакыйга. Әлеге глобаллашу усырында без вак милләттәр һәрберебез үзебезнең милләтебезне, үзебезнең халкыбызны хаклап калырга тырышабыз. Безнең яшьләребез маңгуртка әйләнмәһен өчен, гырыф-гадәтләребезне белгән өчен, туган телебезне онытмаһын өчен. Бу бик авыр хәл бүгенге көндә, ләкин без бердәм булырга тиеш, без тырышырга тиеш. Безнең балалар акыллы булып үскәннәр өчен, матур булып үскәннәр өчен Аллаһ Тәгаләнең әйткән сүзләре бар. Бәйле адган халыкты мин икенчеләре менән алыштырырмын дигән. Эй Ходаем, безнең башкортларыбыз башкорт булып калган, татарларыбыз татар булып калган. Безне Ходай ул касафаттардан курсалап торган. Nindi gözler, nindi